Xotın артынан? Телефон келгенсің де, ақшаң бар мısın? Бар. Бер. Көпме? Көпме бере аласың? Так, сіздің тіге карточка приматоран бар ма? Терминал еп пе? Кіртірлік атсың? Йооо! Бір мегей ма? Әйе. Құралы. Семейный бюджет ескерсіз. Отқарак кет, туловищен кірек, отқарак. Бұлайынды, настрой. Икірмесе ролей. Ай, молодец. Зато ләттің. Ринат, міне мұнда біздің иллюзияның татлы ирінлері ясалған. Қазір. Фотосын көрген. Шөлемеді. Идентификация сделки перед нами. Камерға сыйал ма? Мен думаю. Эйслейдер. Давай, я готова. Готово? Так, мы нажимаем да? Тегінде оқу. Выше, чуть дальше можешь. Ринат, міне мұнда біздің иллюзиямыздың татлы ирінлерін тішкен. Сен шында бірінші қаттан иллюзияның қайсы ирінлері екен білерге тиіссің. Білмәсәң бәйсін білесің. Да. Міне сыйынды. Йоқ. Бір мен, давай. Продолжение пока. Әйе. Так, а қоясың доказательство? Без доказательства. Свидетелер көппен. Әйе шум. Так. Ойла. Демек? Әйбәт екен. Все, ладым. Помаду вспоминать. Нендік помады білем. Бізені. Давай 2000 Yok. Слой. 2000? Әйе. Оларды дәріте баша. Каждый последующий не Так, тойда нендей істе болайын ол. По-любому будырайды. Йоқ. Сендер сейіндер. Давай, ішінің. 500 гривен мұнда, 500 гривен дейді, Ринат. Да. Давай. Так, последний шанс. Так, будь уголена, было бы Йоқ, я идея. правильно? Йоқ. Алла хитрик етмәсін. Ойла давай, ойла. Будь реально, чтобы не замораться. Давай. Так, менде бір мың жоқ. Ринат. Бұзларың бар? Так, мынсы? Йоқ. Мынсы, что ли? Әйе. Ринат. Это разводная бабка. Да. Мен шына салдайын. Нормально анда шикарлейік. Сен напробовал? Әйе шум. Әйе. Дальше. Красный? Әйе. Это соловой? Это ж мыдылык тұрам? Бірлік ертелеріне жеңе алдым. Қазір соңғы сынау. Аяқ киіміңні салмайша, еденнен айырмайша сүйгеніңні үгіп ал. Так. Нешік салмайша? Олай түгілі, олай түгілі. Ол үйлерге сен үйлерге тиіштің. Мен секерге дейш? Тірес сен ішік. Елме, ақша. Бұзлар бар мен. Сені?
целовать должен, накрыгай. Мин, ауыр брат. Давай ikimiz. Eşime vurma gerek değil. Rahmat yigitlar. Молодец, buldurdu. Mayli. Hazır beler sinekte. Göz parası kıbık sakla bizim kelişimizni. Rinat bilen İlüce gelen. Evde olsunlar, nasıl olsunlar, beyaz olsunlar. Bize dilerim. Hadi olsun indi. Tanıştırmış sizden. Kamera bir tane rakıydı videolarda. Onda bir tane. Bunlar gidiyoruz gazete çıkıyor. İnternette karıyoruz. Kruplara gidiyoruz ki. Vay yavaş yavaş rakı aldı. Bravo, kazanılır mı? Şöyle montaj oldu. Çok mağdur. Ümitinle oklarımın, yaz kızlarından soklarımın. Yaşar Brezilya elinde. Sen beni yaratkanıga, men seni yaratkanıga. Baxtli Rahmat sen nereye şimdi? Hadi al filere. Hadi seni al şapas gitsin hiç bitmedi. Потом Arapça mı öyle yakışır? Şey çaldılar. Yok yaramay. Yaramıyor değil mi? Потом. Hadi, tutalım, tutalım. Какой хороший, машаллах, мы будем с тобой, иншаллах. Tanımış yıldızların ışanışsız düzgün rahatları. Birsin birsi izlep kapıp bugün kavuşalar. İki yaş yürü. Rina hem İlize. Hayırlı iş, hürmetli sunaklar. Sizni Rina bilen İlize'nin ömürlükке kavuşu beyramında selamlarga şartlar. Bugün biz turmush mo'jizasi shahidlari birida g'oyla tuva. G'oyla tuvu majlisi har mahabbet tarixi boshqalardan ayrilib turgan kabi o'zinshalikli bo'ladi. Boridik bir nishani nur, ammo ular munda bo'lgan har kishining yo'lida
мәңгегә сакланып калыр дип ышанабыз. Бүген 2018 елны 3 июль көн сез бар да бу мизгелдә бу матур залда җыелгансыз. Димәк, Ринат белән Илүзә тормышларындагы иң мөһим вакыйгаларын алар сезнең белән уртаклашырга теләгәннәр. Сез иң якын кешеләре алдында әти-әниләрнең хәят фатихасын алып, алар бүген 2 тормыш юлын берләштерергә әзерлек белдерделәр. Бу дулкынландыргыч мизгелләр аларның күңелләрендә мең төрле хисләр уята. Кечкенәдән килгән хыял бит ул ак күлмәк киеп кәләш булырга, бердән-береңне эзләп табып аңа бәхет бүләк итәргә омтыла ир кеше. Ана шулай Аллаһы Тәгалә яраткан. Үз сүзендә тора белүче, юмор, кәләш һәм шул вакытта җитди була белә торган чын татар егете бүген үз гаиләсен кора. Мондый карарны бары тик өчен яратка булды. Аны каршы алырга тәкъдим итәм. Кайнар алкышлар белән арабызда иң бәхетле ирегезне каршы алыйк әле. Кияү Ринат. Нәрсә ул бәхет дисезме? Менә бит ул үз алдыгызда. Бу бәхетле кешенең йөрәк тибешен, музыка тавышы булмаса, без барыбыз да ишетер идек мөгаен. Чөнки ул сөйгән кызына үз фамилиясын бирде. Иң чибәр, иң акыллы, иң ялгынлы минем Илүзәм минем белән бер дулкында ди ул. Бу сүзләрне Илүзә хәзер ишетеп тора. Дулкынлануыннан, бәхетеннән елмаергамы, еларгамы белми. Шуңа күрә аны тизрәк каршы алырга тәкъдим итәм. Хөрмәтле кунаклар, каршы алабыз Кәләш Илүзә. Ана алкышлар белән. Ринат янда булганда миңа тыныч ди Илүзә. Сез бергә меңләгән юллар, борылышлар аркылы жан кисәгенә табу ул язмышның чиксез зур бүләге. Аның белән тормышның шатлыгын да, кайгысын да уртаклашу күпләрнең кечкенәдән килгән иң зур хыялларының берсе. Һәм шул хыял чынга ашканда янда иң якыннары шатланып торуы бәхет казанын тутыра. Бүгенге тантананың төп кунаклары әлбәттә әти-әниләр. Әнә алар нинди күркәмнәр. Һәрберсенең йөзләрендә әле шатлыктан, әле дулкынланудан күз яшьләре ялтырый кебек. Улларын олы тормыш юлына озатучылар. Кунаклар каршы алырга яратучы, бакча остазы, үз елмаю белән меңләгән кешеләрне шатландыра белүче, Instagram йолдызы, юмор, ярдәмче әни Әлфия ханым. Ә янында эш сөешчән, нык фикерле, хезмәте өчен Рәсәй президенты исеменнән бирелгән орденга лаек булучы кеше, горурланырлы әти Назим абый. Үз оясыннан газиз кышчыгын очыра бүген шат һәм нечкә күңелле иң яраткан әти. Уяннар өстерергә яратучы, Илүзәнең иң якын дусты һәм нык терәге Радик абый. Бу матур бәхетле мизгелләрне күптән күзәтеп, үзенең сылу акыллы кызы белән горурланадыр Рәвәрә апа. Илүзә, әни мәхәббәте мәңгегә сезнең йөрәктә. Ул сезнең гаиләгезнең тормыш юлы яктыртып. Хөрмәтле әти-әниләр, бу мәҗлеснең төп кунаклары, иң кадерле кешеләр, җан җимешләрегез өчен рәхмәт сүзен белдереп, бу кайнар алкышлар сезгә багышлана.
açkıcı mərhəbət ilə bu güçlü həm saf his bizning turmuş yolu boyunca olib boradi. Yazmış mərhəbətin bilan uchrashuvni qancham ham foyda asirlagan. Bu zo'r sir. O qishqi kishni diskoteka yig'ilganda ularning birisining de uylarida bugun men o'z yorimni ishlantirman degan so'z bo'lmagandir. Tek bir necha mezgil bu yog'inli etib qora iz ketkish yilmayib yolibgina dashhat ham nindidir bir tılsım bilan shunda Rinatning ko'nglida o'z o'rnini oladi. Birga tushgan foto, tag'in bir uchrashuv ham bundan so'ng bir qo'shanda ayrilmasqa degan qaror. Aytirga kerak, Rinat va Ilizaning yuragi birinchi ko'rib o'tkazilgan. Tek buni oldin ko'rsatmasga zo'r tirishlik kerak dedi Iliza. Bu muhabbat tarixi shulay deb boshlanib ketgan. Bugun Rinat, Iliza, biz borabizda sizden g'aydiy deb mahrim sizlar kutamiz. Rinat, siz Iliza uchun to'g'ri turmush o'tkazishni eng yoqin do'st, naqdiri bolalaringiz uchun eng yaxshi ati bo'lib, shodlikni da, boylig'ini da Iliza bilan o'rtoqlashishga hazirmi? Hazır. Alkışlar hürmetli konuklar. Iliza, siz Rinat uchun to'g'ri turmush o'tkazishni eng yoqin do'st, har vaqtida anglarga tirishib, Ijara söz bilan yo'ltirga tirishib, shodlikni da, boylig'ini da o'rtoqlashishga hazirmi? Hazır. Hazır hurmatli konuklar. Rizolig'ingizni bildirgan g'ayraning birdamlik belgisi, bir-biriga to'g'rilik, muhabbat simvolini bir-biringizga bo'lakcha taqdim etamiz. O'zingizni 30 yildan siz nechun ko'rasiz degash, ular zo'r g'aylarimiz, bolalarimiz, ko'p onalarimiz bilan o'z uyimizda shodlikli kunlar o'tkazamiz. Shulay bir-birimizga yo'l qo'yib, ishonib ham kundan-kun bir-birimizga g'oshik bo'lib yashaymiz deydilar. Bu sizlarni oltin boldoqlaringizga qaragan sayin esga tushiramiz. Turmush iti dengiz teshigi, turmushlar turmay to'lqinsiz, turmush to'lqinlarin bosar uchun yashab bo'lmaydi, sayu yolqinsiz. Yaratish yengil shaqqa to'g'ri, og'irliklar bilan sinaladi. Yaratishgan tatuv parlargina og'irlikni yengib chiqaradi. Hayot Alloh yolg'iz sinmaydi, turmush barlarni yaratadi. Barlar bo'lu g'oya narsadan boshlangan ekan savol. Men degan sizni unutdim. Rinat, Iliza, sizning uchun birga bordik. Biz degan siz borishsiz. Er bilan xotindek e'lon etilasiz. Bir-biringizga qutlaqsiz. Ahmadovlar oilasining birinchi dokumenti. Alkışlar, qaynar alkışlar qilmoqda. Ali Ahmadovlar oilasining naqrab qaytirgan to'plangan kishilarni hozir birga chaqiramiz. Albatta, Adliyalar, Razikabay, Alkiya, Nazima biz sizni chaqiramiz.
Hozir do'stlar fotosessiya. Aytganinglar, rahmat etasiz. Aytganinglar. Aytganlar. Aziz Mahmud. Radikal. Foto qatnashamiz birga.